Хәерле көн, Мәрьям Сабирьян кызы. Безнең әдәби кәрәк исемле проектта катнашуыгыз өчен сезгә зур рәхмәт. Һезнең хәтерегездәме, Мәрьям Сабирьян кызы, касан кулыгызга китап алганыгыз? Һәм нинди китап инде? Беренче менә бундай проект ташлауыгыз бик һәйбәт. Сакыруыгыз рәхмәт. Китапты мин кулга алдым укырга барганга тиклем. Чөнки без район үзәгендә яшәдек тә, һәм авылдан күчеп килгәч, тел белмәү, башкорт мәктәбе юк бит инде, шундай каршылыктарга очраган апай белән абзыйым мине беренче класска укырга барганга тиклем укып өйрәтәбез дип китап бирделәр инде. Нинди китап? Ул баштан белгәч кенә кызыккандыру өчен микән, ниндәйләр тышындыр, бик матур реаллы китабыны рус телендә ине. Шуны күрсәттеләр дә, әгәр дә менә шу букваларны укып өйрәнһәң, шуны һин укый аласың. Шун буквалардан башланды. Мәрьям Сабирьян кызы Буракаева, язучы, журналист, мәгърифәтче, җәмәгать эшмәкәре, эшкуар. Россия Федерациясының атказанган дөйем белем бирү һәм БССРның атказанган мәдәният хезмәткәре, Салават Юлаев ордены кавалеры, Зәйнәп Биишева исемендәге премия лауреаты. Минем бәхетем укырга баруга башкорт классы ачылды. Неліктен алай келіп сыққандар, ең сұрала башқұрт классы, параллель класс ашу, мен тарихты ақтарып қарайын, милли политикаға бейлі болған ол милли саясатқа, милләттер хан кәммету, қалғандарын хақлап алып қалу, ен-янмадан Сталин саясаты менен бәйле шул кынып карандым инде. Мен әйтәм, нишләп килеп анда ен торгала башкорт классы ачтылар. Шул беренче класска барганда мен бик һәйбәт дип укый беләм, тик русча укыйм. Башкорт китаплары юк иде анда. Шуннан алифба алып кайттылар. Алифбаны мен баштан алып алагына тикме шунда укып үттем. Шул хәтердә калган тик акцент менән укып, укытучысы өйрәтеп алды. Башкортса русча акценттан башкортса. Теге о харфын о дип шайтып башкорт классы ачылуга бик көйүндүм инде. Шуннан китаптарга тотындым. Китапханаларда әле китаптар әбейне. Башкорт китаптары укый белгәч инде теге өлкән класстар өчен китаптар була, вак ягылганнарында укый башладым. Менин иң тәүге колыма алган башкорт әсәре ул әдәби Башкортстандан булды. Шул әдәби Башкортстан журналы иде. Һәм мен шуны алып анда 3-4 класста булдым икән шул. Укырга өйрәндем. Шуннан китап укыдым, шул тикем кырык мавыктыргыз бер шөгыль икән белеп алдык, ләкин өйдә вакыт тарбайт инде. Бүтән эш дигән макка елкәлә балаларның елкәһендә балаларның гына түгел, ата-әсә өлгерә алмай, атайым һәр вакыт я урманда, я кайда эштә, әсәм бер үдә өлгерә алмай. Хәтта дәрес әзерләргә вакыт кала. Шуннан дәреслектең уртаһына алып, әдәби әсәр укыйдым. Шан әсәм Өйгә эш эшләп утырган һәмак булаһыңмы? Әмма үдәгә китап әдәби әсәр. Әсәмнән яшереп кенә. Чөнки әсәм дәреслегендә битәр баралды эшкә. О һау алы, утын каркарга, нишләптер ул район үзәгендә алдан бәшән алып килү, алдан утын алып килү, андай нәмәләр юк иде. Өйдә кыш буе сый утын алыстан ташлашып малган. Һәр хәлдә эш күп иде. Апайым гел кулы шишләне, шәлбәйләне, ян соралашты, шәлбәйләп шул аксашлы. Шуннан шул китапты яшереп уку, хәзер бер вакыт лепес дигән мәсәлән, наданлыкты бетерү сәясәте башланды. Наданлыкты бетерү сәясәтендә өйгә йөреп, өлкә кешеләрне укыталар. Хәзер әсәйемдә грамотага өйрәтә башланып китенде. Балалар өйрәтәбез, укытучысы килеп безгә өйгә шүреп бетәле, әсәйемдә мен исемдә калган Мәҗгафуридің шигырьләрен ятлатып
башлаган бундай шигырьләрне мин беләм дип Акмулла шигырьләре булган белән белмәйбез. Әйе. Шул кыска гына шигырьләр язган Тукай шигырьләре баканалар шул кашандыр ишеткән, шул исемдә алган. Ләкин укый белмәй иде. Теге яңа әлифнән. Хәзер уйдашылыгы әсемдә укырга өйрәткән бит инде. Килеп карайды, әдәби китапны дәреслек муайра алалар. Әйе. Бик кызык күренеше. Шундай хәлдәр шуннан җәйгән теге харай башына менеп китеп, кыек башына менеп китеп, яшереп укый идек менә шул. Хәзер шөкер, менің үземнең балаларда китапка бик әвәс булды. Менә җиән-җиәнчәрләр бик әвәстәр. Һәр ниндәй метод кулландыгыз? Бына һезнең кызларыгыз, улыгыз Башкортстанда билдәле шәхестәр, режиссерлар, язучылар, тәрҗемәчеләр, шагыйрьләр һәм уларның һөнәрләрен һанап бетерлек түгел. Һез уларда китапка һөю, китап уку өчен ниндәй метод кулландыгыз? Ул Нисек тәрбияләнде улар? Өйдә, гаиләдә? Өйдә безнең китап бик күп булды. Ул сакта магазинда китаптар юк иде. Шуннан балаларның атаһы диккәт үделә китапты нык яратты. Монда коммунистик урамда пропагандист дигән китап магазины була торган. Анда Уракаева булды ахыр бер башкорт хатусыгы диккәткә бил китаптар алып кала иде. Матур китаптар шуны алып кайта. Шуннан әлбәттә ул мин кыланып китәм китаптың өйгә кайтуына. Шуннан балаларны кызыксындырып алып китәм. Менә атаем тагы бер китап алып кайткан. Был шул туралы. Әйе, утырып укый. Шуннан теге балалар өчен энциклопедия. Анда дур бер китап бар. Кто такой, что такое дигән. Шул китаптарны гомумән балаларга шул китаптардан җитмәткеһе белән кызыксындыру һәр балага үзенә теге аңларлык кимәлдә. Шан алар китапны кызыксынып китте, китаптан да укыдылар. Менә Гөлнур кызым балалар бакчасына барган чакта, ул 5 яшьтә вакытта Беглянка дигән нәйде тотыш ятлап алган иде. Әсәрне. Башкортса әле теге озын шигырьләрне ятлап алу кимәлендә җиңел генә әсәрләр юк иде. Шуга тел өйдә бит инде без русча сөйләшмәдек. Өйдә русча сөйләшмәдек. Мен аларга Чуковскийда, Агния Вартоның үзләре укыган, артистлар укыган пластинкаларны куя идем. Акцент, рус акцентын әйтәләр, үзләштерәләр, русча һүзләрне дөрес әйтәләр дип. Бер һүздә русча кушмадылар өйдә. Шуга менә русча китап укуды әлбәттә хупланыр инде. Адакта менә матур китаптар сыга башлады. Хәзер бигрәк тә матур бит менә балалар өчен әдәбият. Төрле сагы, юкмәткеләр. Менә мин балалар үстергән чакта Тәнәйләргә дигән бер китап чыкты. Аны балалар үзләре укый алмады, мин аны үзем укып аларга шигырьләр язатайм. Шул ирәк-мәрәкне шуның дәреслектә алып 20 сыйныфта укыдылар, укый башлагач инде ул йөк менән төште, балалар үзләре. Мәрьям Сабириян кызы, һез күзәткәнегез бармы? Менә яшьтәр, яшь гаиләләр балаларына китаптар укыйлар микән бүгенге көндә? Әлбәттә, һезнең вакытта китап уку культы көчле булган. Бүгенге көндә бына нинди күренеш күзәтелә һезнеңсә? Укыгандары бар, әлбәттә, бар. Аны менә җәйләү хәзер мин 20 ел инде минем программа буенча җәйләү эшләп килә, шунда теге Яйгы балалар лагере. Әйе, шунда өйдә әсәйләр менән китап укыган балалар, укымаган балалар һидилеп тора. Китап укыган балалар бөтенләй икенче. Теге һөйләү, телмәр буенча, фикерләр буенча, шуннан телдәре бугай. Менә без өйдә башкортча һөйләшәбез, башкорт мәктәбендә укытмаһак да дигән ата-әсәләрнең балалары теге сәйсәм дигән нидән ары китә алмайды. Дежур күтәрелә. Әйе, кухня телендә генә.
башкорт мәктәбендә укып, өйдә лә башкортча һөйләшкән, китап укыган балалар бөтенләй икенче матур дип һөйләшә. Шуңа мин бардар андай гаиләләр түгел, менә минем үземнең Зөһрәлә кискеһен балаларына китап укып, әкиятләр һөйләп, авылга килгәндә сәгатьләп кенә укытам китап. Чөнки китап кусаклы балалар, алар көннәр буе китап укып утыра, егеннәрем. Олар вакытлыса китап та укырга, хәрәкәтләнергә лә, ярдәм итәргә лә, һөйләшергә лә, һәм шулай бүлеп тә беткәнегездән. Йәйге каникулда әле күрше күзәтеп йөри икән. Күзәтеп дип күз һала. Балаларга тәрбияләүгә ничек бөтәле сәгатьле, бөтәле вакытлы, һәр берсенең үзенең мәле бар дип bir сорашуда һөйләгән. Малайлар булар кушып куя халык тавайларга дип берһенә лә кыскырмай гына ипләп кенә бөтәһенә лә баксалала эшләйләр, еләктә утайлар. Шул вакытта тышнагыга ишек алдында бала сәйгә тотып китап укыйлар. Минем үземнең теге системага алынгас, ул тиклем авалыман, менә кеше Әле һүз йөреттек, әле генә әйтеп үттек, һезнең яй айында балалар өчен талантлы, яхшы балалар өчен һезнең лагерь эшләп килә бит инде, яйлау исемле лагерь. Һезнең ул лагерьдә оештырудың максаты нидә булды? Оештыру миннән түгел. Мәгариф министрлыгыннан алар республика лагере елдан бердән смена, 7 ашу бала, 7 бала конкурста олимпиадалар еңгән балалар. Әлбәттә алар менә эшләү еңелрәк иде. Ләкин башка елләрдән авыру шултын күтәрелеп, дан таралып китте. Анда йөрүгә килгән балалар күбәйеп китте. Тегенән дә бунан да шалтыратып әйтүләр, шуннан рәхмәт менә әлеге министрга безнең Шафикова. Гөлназ Шафикова. Ул кайда мөмкин шунда яйлау программасын эшләһендер дигән максат кайда. Һәм без былтыр мен үзем катнаштым, Баймакта 200 бала, анда бер ниндәй дә гаиләп алу юк. Анда балалар йортынан да, анда теге социаль яктан авыр яшәгән гаиләләрнең балалары, анда урыс балалары 200 бала. Һәм шулар мәдәни программадан эшләп, bütün ниндәй генә балам менән булса да бу программаны эшләп була, телгә, үдәдә мәдәнияткә, тарихка, менә шу уен аша бәйтен, уен аша киләбет гыйлемгә ипләп тә. Ират була, кызыксындырып була, һәр хәлдә балаларны ошы программа нигезендә тәрбияләү аңгай һөҗүмтә бирә дигән хәмтай ханык. Менә гомумән шул лагерьларда китап тотып утырып укып бармы? Программалар. Бездә ошы китапты укы булай дип әйтмәйбез. Бездә төрле, мәсәлән, төрле саралар. Мәсәлән, әкият сәхнәләштерү. Башкорт әкиятен сәхнәләштерү. Бүтәне дә катнашырга тиеш. Төркемнәр. Бер ару, безнең аруларга бүлмәле итеп бүтә, ару балаларга катнашырга тиеш, бер һәләситтә калмаган әкият куйган диде. Алар эдләнә башлай. Шундагы китапханалардан тәрбиесел эдләнә, шуннан теге әкиятте рольләргә бүлә, һәйбәтрәк башкортча һөйләшкәннәр. Хатамна шундай теге фантазия уйлап сыгару көчле эшләп китә. Әйтеп, төп герой булып уйнаганнарга әгенә битендә рольләр. Бер әкиятте куйганда, артка тегеп куйганнарда балаларды тегеләр агас булып нейтеп тора. Катнашып торалар. Менә шундай нигән. Алар бит укый шунда. Ана шундай төрле саралар үткәргән чакта, алар үзләре китаптан эзләп укый башлай. Китапка. Шуннан шигырь байланма була. Анда әлбәттә үзләренә күңелләренә охшаган шигырьләр хәле укый. Бездә нидән Рафаил берәү икәү дигән һүз юк. Бездә бөтен катнашырга тиеш, һәм катнашырга антылып торалар, чөнки без мәрәй бирәбез.
катнашкан өчен бер мәрәй. Һәм теге сифатына карап мәрәйгә өстәй барабыз. 5кә тиклем. Һәр сыгыш безнең 5кә тиклем аңлала. Шул мәрәй яйләүнең авагында безнең ярминкә була. Шул ярминкәлә яйләүбез безнең аксага әйләнә. Бик матур метод. Һәм шул мәрәйгә улар нинди әйбергә теге хак куеп сыгабыз бит инде әйтик. Ундан башлап 20гә тиклем мәрәй, ошында әйбер халабыз. 20ннән башлап 30га тиклем мәрәй әйберләр халабыз. Шуннан әбед хакта нисеп уйлап сыгарабыз. Әйтик, иң күп мәрәй мәсәлән 90 икән. Безнең иң кыйммәтле әйберләр 70. Чөнки ул 70 мәрәйгә иң кыйммәтле әйбер ала. Һәм бәләкәй дә алырга тиеш, һәм бер 10 мәрәй тәмтемгә калырга тиеш. Истәлеккә үзләренә бүләктәр дә алып Үзләренә генә түгел, хатта аларга туганнарына ала башлайлар. Безнең бит анда бик матур нәмәләр була. Без һәр магазиндар бар, бөтәһле 39 сумнан, бөтәһле 49 сумнан дигән. Шуннан барып балалар кызыккан бик матур нәмәләрне һатып алалар. Бидәгә сөйбәрләр. Хатта шундай кызык нәмә булды. Тәрбиесәргә охшап калган дигән бидәгә сөйбәрләр. Алар бит аксага аламый. Мәрәйләре юк уларның. Мәрәйләре юк. Шун аксага хаталарын дип йөгерүш бирәләр. Якта да бұл мәрәйләргә конкурста катнашырга ярышта дип. Менә шулай кызыккандар бияләр да һәр бер катнаша. Шуннан Урал батыр эпосы. Урал батыр эпосы һәр бала теге мәгънәһенә йөкмәткәнә карап 2 елмы, 3 елмы, 4 елмы ятлай. Һәм без эпоста баштан алып адагына тиклем дигәндә тотыш ятлатабыз. Ятлатабыз да яхшылык булсын атыгыз, кеше булсын затыгыз дигән өлештән башлап 10 ел бүтән бергә хор белән ятлатып куябыз. Бик матур. Эштәрдә зур рәхмәт. Әле безнең ошо әдәби кәрәдә караусылар, ишетүселәр балаларын алладырга ошо яйлау исемле лагерьга алып барыр һәм барыгыла куанып кайтыр дигән теләктәбез. Яшьләргә ни әйтергез? Бүгенге теләктәрегез? Бүгенге теләктәр шул. Тылган телдән ядырмаһыннар, тылган мөхиттән ядырмаһыннар. Баланың бер дигән таянысы, арка тирәлек бер йылы урынны булырга тиеш. Ул халык. Югыйһә, әгәр дә ул тел белмәй икән, үзенең халкынан алышлаша икән, кемде бетлектен. Туп дигән әйбер бар бит, кулыш тугы, туплану дигән. Кем белән тупланган ул? Менә шуга алар үзебезнең теге милләтеннән аермаһын. Чөнки Мына әле әйтәбез бит әле балалар минем төрле яклап үсешкән дип. Чөнки аларның һәләтенең тамыры бар. Халык. Ана шул тамырдан хут алып, алар һаман камиллаша. Әгәр дә тамырлар булмаһа, алар камга кымак булырына. Үзләренең һәләте белән ашатып усул алып тикерләр. Балалар шөкер халык тамырына килеп тоташты. Шуга балалар ни тиклегенә һәләтле булмаһын, улар туган теленнән, туган мөхиттән айрылһа, камга кайлана. Һәм ни тиклегенә һәләтһез дип караган балалар, әгәр халкыннан айрылмай икән, уның һәләте бар үсә. Менә без тагы шул яйләүгә әйләнеп кайтам инде, чөнки яйләүдә бөтен халык педагогикаһы талаптарын өйрәнгән бит, нигезләрен өйрәнгән. Һәм шул нигездә тәрбияләйбез. Баланы шуга 21 көн эчендә алар үзгәреп кайта. Без балаларны бәйтәбез. Килгәннән алып бәйтәбез. Иртәнге көнне үзләр башының авагы бию белән башкортса бию белән тамлана. Ритай. Минем уем шул инде. Башкорт көе ишетү белән улар төп басып һәр бию хәрәкәтләренә кулдары, гәүдәләре хәрәкәтләнә башлады бию көенә. Һәм башкорт моңы ишетү белән уларның йөрәкләре елкенеп киткән. Ах, башкортса. Менә ошо тойгыны шөкер, мөмкин тиклем халарга тырышабыз һәм максатыбызга өлгәшәбез. Әле быел Швейцариянын
шалтаратта айһылу баламды барам һәм беренче кеше бара диттеге дейнең ян төрләреннән катап итте. Шан Германиянан аны белмәйм, ул бер ир кеше шалтаратты. Еле касан була, 8 яшьләрем улыма Курайда өйрәтергә инде. Мәдимәк милли тойгы халу теләге бар яшьләрдә. Һәм мен шул шатландыра. Һәм һәр яшьләребез Башкортстанда яшәгәндәрдә, Башкортстандан ситтә яшәгәндәрдә һәрберенең балаларында милли рух тәрбияләһен. Зур рәхмәт сезгә. Матур теләкләрегезгә, йөкмәткеле фикерләрегезгә.